Декабрь айы гадәттәгечә яңа ел алды бәйрәмнәре корпоративлар шаукымы белән узайды. Бу ел төрле оешмаларга, хезмәткәрләргә нәрсәгә әзерләнергә? Кыш айларында чикләүләр артырма? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмазгы Фиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне инде барыгызда беләм, килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Зилә, менә бу ел ниндирәк чикләүләр бар, нәрсәгә әзерләнергә, чаралар буламы, шул ук чыршы бәйрәмнәре, инде хәзер кабул ителгән ниндир карарлар бармы? Әлбәттә, безнең традицион рәвештә ел сайын республика күләм чыршы бәйрәме үтә. Быел да әлеге чара планлаштырыла, 25 декабрьдә узачак. 8 меңгә якын бала катнашыр дип көтелә. Чикләүләргә килгәндә инде балаларга QR-код соралмый, алар белән килүчеләргә, сопровождающийларга дип әйтик инде, алар QR-код белән килергә тиешләр. Шулай ук чарага кергәндә барсы да маскадан булырга тиеш. Әгәр дә әти-әниләрнең QR-коды юк икән, бу очракта бала керә алмый кала инде. Бала керә, әти-әни керә алмый кала. Бала үзе генә йөри булып чыга. Менә мондый чикләүләр алар соңгы арада чыннан да күп кенә сораулар тудыра. Җәмәгать транспортына бүген инде алынып тормыйбыздыр, мөгаен, чөнки аның турында күп сөйләнелде, күп бәхәсле шундый фикерләр яңгырады безнең студиядә дә. Чыннан да бүген менә бу чаралар һәм корпоративлар турында сөйләшербез. Дирәк фикерләр бар икән, нәкъ менә сезнең оештыручыларын дип әйтик, бу очракта турыдан-туры әлеге мәсьәлә белән очрашкан кешеләрнең. Илфат әфәнде, менә без әйтәбез, соңгы арада менә бу QR-кодлы тормышка әкренләп ияләнә башладык дип. Чынлыкта шулаймы ул? Чынлыкта халык әкренләп менә шул ук җәмәгать транспортында башта ничектер шаулап алдылар да, аннары хәзер ничектер гадәти күренеш кебек кабул итәләр. Һәм башка менә бу шулык туклану мәсьәләсе булсынмы ул, корпоративлар булсынмы, моңа да біз әкренләп бу чикләүләргә ияләнә башламадыкмы? Әлбәттә, халык һәр нәрсәгә күнегә. Менә 2 ел шушы пандемия башланган вакытта без һәр нәрсәдән куркадыр, аралашырга хәзер инде күнектек. Шун аның белән яшәргә өйрәнеп киләбез. Хәтта чикләүләр дә, мин әле генә Төркиядән кайттым. Анда бөтенләй башка атмосфера, халык аңлый. Һәр нәрсә, анда прививка кадатыргамы, кадатмаскамы дигән бәхәс ишетмәдем. Һәркем анда сайлап алырга мөмкинлек бар. Нинди прививка телисен, кайсы илнекен кадатырга телисен, Кытайныкымы, анда Алманныкымы һәм башкалар. Һәм халык менә автобусларда йөри, алар битлекләрен киеп куялар автобуста, һәм алар анда итәгатьле, ипле, менә бездә ничектер социаль челтәрләр тулган ниндидер ышандырмый торган экспертлар, галимнәр, ниндидер моңарча аларның исемнәре дә билгеле булмаган галимнәрнең аларның теге акыл өйрәтүләре белән тулган. Шунлыктан бездә ничектер бу әйбер дөрес әйбер түгел. Менә мин Төркиядән кайтканнан соң прививка кадаттым, чөнки җәй көне миңа кадамадылар, сәламәтлек сәбәпле. Монда да кеше игътибарлы булырга тиеш бит инде. Менә чикләүләр белән генә булмый, аны тәртибендә булдырырга кирәк. Мәсәлән, мин 10-нчы поликлиникага кирдем, анда бочкага салган сел балыгы кебек халык прививкага җыелган, аны тәртипкә салып була торгандыр бит. Инде күптән бара бит инде бу хәл. Шул МФЦларда QR-код алу өчен дә тырышлар. Аннары бездә бит аңлап бетермәү дигән мәсьәлә дә бар. Кешеләр вакцина сәламәтлек өчен дип түгел, нәкъ менә шул QR-код алыр өчен, каядыр барыр өчен, анда чит-илгә чыгыр өчен, анда шундыйрак сәбәпләр аркасында ала. Гөлсә, каян килә бу? Менә шунда безнекеләр, әгәр дә инде барып менә шул шиккә җитмәсәләр, әгәр дә сине менә шул сәүдә үзәкләренә кертмибез дисәләр генә, кемдер барып кадата. Сине менә хәзер инде транспортка утырмыйбыз дигәч кенә барып кадата. Моңа кадәр ул инде кеше шикләнәме, куркамы? Шул ук менә Илфат әфәнде әйткән белгечләргә дип әйтикме, шаны бетмәүдән аларның сүзенә тыңлап фикер формалаштыру нәрсә бу? Бу менә халыкны хәзер без аңсыз халык дип әйтсәк, әйбит халыкны җүләргә чыгарып калдыру белән. Халык җүләр түгел. Гади кеше дә җүләр түгел. Бу безнең халыкның шушы галимнәргә, шушы врачларга һәм инде безнең теге зурлап әйтәбез икән дәүләтебезгә ышанмавыннан килә. Һәм кеше иртәгә нәрсә буласын белми. Имеш-мимешләр күп. Информацион менә бу шелдәрләр һаман да шушы негатив белән тулган. Кеше тегене укый, моны укый да, шуның белән ул инде менә бу QR-кодларга гомумән каршы прививкадан ул курка башлый. Кешенең бит әле теге психосоматика дигән нәрсәдәген эшләп китә. Кемдер прививка ясатты да үлеп китәргә мөмкин. Шулай бит үлеп китә дә, аннары соң кеше ага, бу бит прививка ясатып үлеп киткән дип уйлыйлар. Гәрчә аның сәбәбе бүтән дә булырга мөмкин. Бу кешенең гомумән ышанмау
Һәм QR-кодларга килгәндә дә, Винарис менә тапшырган берсендә син шулай QR-кодлар түгел, әнә менә вакциналарга каршы килгән идең ялышмасак, һәм хәзер үзебез белгәнчә ясаткансың. Ни өчен ясаттың син аны алай булгач? Ясаттым, чөнки безгә әйттеләр, концертларга кертмиләр. Ben zritil bularak түгел, җырчы буларак. Аннан соң эшләргә бирмиләр, мин бит инде үземнең банкетны зал булгач, анда да эшләргә бирмиләр. Шуңа күрә мин ясаттым. Ясаткач, 2 августта мин ясаттым. Уже 2 тапкыр шунтирование булган минем. Ул просто так түгел бит инде. 43 ел яшәдем мин. Берни дә нәрсә булмады минем. Аллага шөкер, йөрдем. Хәзер кулда күтәрә алмыйм кулны. Хаман бөтен нәрсә орта. Гөлүсә, мин синең белән килешмим. Син әйтәсең, кеше ишеткән дә кемдер үлгән, шуңа күрә это неправильно, Гөлүсә. Кеше үлә, шушы прививка өчен үләләр. Прививкадан кеше үләдер дигән фикергә мин гомумән каршы. Булай гына прививкасыз болезнь не приходит. QR-код алганнан соң эшләр җиңеләйдеме тормышың? Миңа эшләргә да. Әгәр дә корпоративларга күчсәк, әйе. Резида ханым, шулай ук аңлатып китсәгез иде, хәзер ничегрәк хәлләр? Кешеләр киләме, юкмы? Кемнәрдер бәлки куркып ятадыр, килергә QR-код булмагач кертерләрме, юкмы дигән сорау туа. Кайбер җирдә кертәләр, кайбер җирдә кертмиләр дип сөйлиләр. Вакыт буенча чикләүләр. Ничегрәк хәзер хәлләр? Менә баштарак инде бик авыр булды. Безнең менә ул бит бу QR-кодларны тикшерергә тагын бер кеше алдык. Ул безнең тагын матди яктан безгә. Булай да безнең выручкаларыбыз бит инде төштеләр. И тагын менә безгә дә бик авыр. Анарсын бит аның тикшерүчеләре дә бар. Менә шундый әле ситуация булды минем тыятнада гына. Һәр көнне без тышкы ашкын ашатабыз. Һәр көнне безнең үзебезнең инде кунакларыбыз керә. Без аларны һәр көнне теге егет тикшермәгән инде. Үткән бер кыз белән бер малай кереп, исемнәрен әйтмим инде, төшергәннәр. Ну, мин инде доказать итәм, инде мәйтәм, буның бит бар QR-коды. Һәр көн тикшермибез. Откуда я знаю? Вы должны каждый день проверять дип. Анарсын инде һәр көнне, әйе, ну, аның бит штрафы да күп, 30 мең штраф. Ну, менә нәрсәгә аны штраф иттереп, нәрсәгә аны шулай иттереп, кешенең күтәреп, безнең теге булай да бит инде без теге урта һәм ниләр эшмәкәрләр бит инде әкрен генә шулай эшләп барабыз. Менә аяк шалып, нитеп авыр, бик авыр. Бик авыр. Анарсын инде икенче көнне кертәбез инде һәрберсен күрсәтеп инде, һәрберсе, ну, вчера я показал диләр, кичә күрсәттек диләр. Әлбәттә авыр. Безгә дә авыр, хөкүмәтебезгә дә авыр. Ну, кушылган инде һәрбер кешегә прививка ясатырга. Һәм инде шунсы бар, халык әзрәк кенә хәзер тынычланды. Аллага шөкер, шунсы сөендерә. Теге ресторанга килеп керүгә уже телефоннарын ачалар, QR-кодларын күрсәтәләр. Яңа елларга килгәндә инде һәрберсе шалтыратып сорый, ничек сездә һәрбер кешегә QR-код кирәкме дип, без инде справкагыз булса да килегез дип, ясарбыз дип шулай итәбез. Илфат әфәнде, менә мин сезнең белән Төркия турында сөйләшәсем действительно килә. Анда менә бездә действительно халык теге законопослушный шуның кадәр түгел. Менә кибеткә килеп керәсең инде бездә. Ну бит әйткәннәр сиңа маска белән керергә, продуктовый кибеткә бит инде, ашамлык кибетенә, ресторанга бит инде кергәндә. Дөрес итеп кияргә кирәк. Төркиядә Мигрос дигән кибетләре бар аларның. Булай иттереп төшеп киткән минем маскам, маска подними гына дип, булай иттереп ки маскаңны дип торалар. Уколны да, без уколны мин анда җәйкенендә куйдырдым. Урам толы очередь иде, унар нигә кертәләр? Чират. Унар кеше кертәләр. Бер каяда, әйе, бөтен кеше урамда тора. Менә шуңа күрә анда бездә менә вазгыятьне анализласаң, менә шушы чикләүләр буенча, шул код буенча да вазгыятьне анализласаң, ул пандемияны җиңү өчен түгел кебек сыман тоела миңа, менә штрафлар җыю өчен генә эшләнә. Мин шул кызга әйтәм, ну, мәйтәм, языгыз инде, ни дим, ну бит инде мәйтәм, QR-коды бар аның дим. Мәйтәм, сезгә именно моның өчен эш хакы түлиләрме дим, юк түләмиләр ди. Мәйтәм, сезгә тагын нәрсә дә булса бармы? Барган җирдән безгә штрафнап кайтырга кирәк ди. Вот ничек эшләргә кирәк? План куелган. Әйе, махсус менә бу. Закон сайын сезнең берничә штраф булырга тиеш диләр. Потому что шушы проверяющийлар белән миндә алар килделәр, карадылар, безгә ул кирәк түгел. Ну беләсең, безгә хотя бы бер кешене бирегез. Анда физлицога минималка, по-моему, 3000 дип әйттеләр, как бы юрлицога анда. Физлицога 10 да. Физлицога Хотя бы шуны языгыз. Я говорю, почему мин аның өчен түләргә тиешмен? Өстәмә чыгымнар файда алырга өстәлә бу, әйе. Мин дә җәрләшә башладым алар белән. Тогда алай булгач, сез көне буе шунда торыгыз.
их контролируйте. Почему мин кешеден паспорт сорарга тиешмин? Алар бит прямо шулай әйтәләр. Сез должны спрашивать год рождения хотя бы, закон фәлән буенча диләр. сез Мин вообще ул тиешләр. паспортны карарга да тиеш түгел. Закон буенча законга каршы килә. Ну, шундай нәрсәләр Аның өчен күп махсус инде. кешеләр чакыртырга кирәк, әйе. Түзәсең инде, җайлап алып барасың эшне, нишләтәсең Нәрсә инде. эшләр? Резидә Әйтегез, сез кешеләр түзәбез хәзер дисез шулай да. Ну бер көн, ике көн, Нишли өч көн. инде? Хәзер ул бит ничә елга, айга сузылса. Моның турында алда сөйләшербез әле без. Чыннан да кешеләр хәзер чит илләргә дә бара башлыйлар. Гадәттә менә бу яңа ел алды шаукымнары белән безнең Гүзәл бар, нәкъ туризм өлкәсе вәкиле. Аңлатып китсәгез иде, хәзер менә QR-кодлар белән чикләүләр белән кеше саны кимедеме баручылар? Әллә инде алар киресенчә артагынамы? Монда бит инде бездән Рәсәйдән генә безнең QR-кодтан гына тормый. Мәсәлән, кайбер илләр безнең QR-код белән барга ярый. Алар безнең QR-код булса, алар спутникны принимать итсәләр, шул вакытта без баралабыз, без ПЦР-сыз баралабыз, мәсәлән, ләкин күбешенчә менә Европа илләре, алар безнең спутникны принимать итмиләр. Шуңа күрә безнең монда QR-кодыбыз бармы, юкмы? Башка вакциналар юк, аларныкы менә шул гына. Мәсәлән, политика. Кеше артамы теләүчеләр саны? Ничегрәк менә яңа ел алдыларыннан быел сизеләме анда? Быел сизелә, арта. Ну, монда QR-кодтан да түгелдер инде. Барбер һәрбер кешенең ял итәсе килә бит. Беренчедән карыйлар менә барасы илдә нинди обстановка. Анда безопаснымы, безопасны түгелме, авыручылар күпме, авыручылар юкмы. Мәсәлән, безнең нинди илләр ачык, нинди рейслар бар, Казаннан бармы, юкмы. Анда ял ничек итеп оештырыла. Шул мәсьәләләргә дә игътибар бирәләр. Яңа елда менә быел корпоративларга чикләр булырмы һәм гомумән локдаун көтеләме? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңавастыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Бүген без яңа ел алды бәйрәмнәре турында сөйләшәбез. Гомумән чикләүләр көн саен үзгәреп торырга мөмкин. Моңа әзер булырга кирәк. Журналист та менә әйтеп киткән иде. Гомумән локдаун турында әйтеп торырга кирәк түгел дип. Ләкин без шундый җәмгыятьтә яшибез. Монда һәр көн түгел, һәр сәгать тә яңалыклар үзгәргән. Гүзәл, чыннан да ничек хәл ителә бу? Роспотребнадзор вәкилләре бар, җитәкчелек бар дип әйтик инде без. Төрледән төрле менә сезнең мәсәлән министрлыкларда шулай исәптән инде һәр ситуацияны карап, нәрсәләргә нигезләнеп хәл ителә менә гомумән бу чикләүләр бүген? Менә инде әйтеп үткәнемчә, безнең республика күләм елкада ул барлык таләпләрне дә үтәп үткәрелә. Кеше саны буенча да берничә смена дәвамында үтәчәк. 8000 кешене бер залга җыеп алайтырып үткәрмибез. Без инде менә теге елда да бу практиканы кулланып карадык һәм уңышлыгына чыкты дип әйтергә кирәк. Бу елда шулай планлаштырыла. Шулай ук менә балаларны бит без каникулларсыз да калдыра алмыйбыз. Кышкы каникуллар вакытында 13 меңгә якын баланы лагерьларда ял иттерү планлаштырыла. Шуларның 500-ы авыр хәлдә булган балалар дип әйтергә кирәк. Алар да шулык барлык таләпләрне үтәп уздырыла. Лагерьларда бөтен санитар таләпләр үтәлә, әниләр кертелми. Балалар шушы смена дәвамында лагерьда вожатыйлар, әйдәманнар белән генә булачаклар. Шикләнгән димәк булачак инде аларның шулай ук монда ял Әлбәттә. итүләре. Без инде менә җәйкене дә шулай итеп уздырдык. Безнең ковид белән чирләүчеләр саны булмады. Һәм менә кышкы каникулларында шул ук таләпләр буенча уздырырга планлаштырыла. Сон кимиме кешеләрнең, балаларын шул ял итүчеләрнең, теләк белдерүчеләрнең? Балалар саны безнең ел дәвамында ул шул ук бер саннар. Үзгәрешләр юк димәк. Чикләүләр белән инде үзгәрешләр юк, сездә сизелми ул. Бездә сизелми, балаларның ял итү теләге ул һәр вакыт бар. Һәм балаларның инде лагерьда карау астында ял итүләре күпкә мөһимрәк. Өйдә ятып, яисә дә кибетләрдә йөргәнче дип әйтим инде. Өйдә үзләре генә әниләр эштә булганда, өйдә калуга караганда лагерьда ял итүләре күпкә мөһим. Корпоративлар башландымы инде? Сорыйлармы, нәрсәгә әзерләнергә? Чөнки әле шул ук Роспотребнадзор вәкилләре дә төгәл җавап бирмәде. Монда кемгәдер шикләргә анда ничә процентны кертергә ярый, сәгать ничәгә кадәр эшләргә мөмкин. Гадәттә бит алдан аны берничә ай алдан инде урыннарны алырга тиешле вакыт җитте хәзер. Ләкин әлегә сораулар күп. Менә сездә хәлләр ничегрәк? Бездә шулай үзебездә көтәбез инде ул законнарның чыкканын, ничек иттереп эшләп китәрбез. Әлбәттә шалтырату
сатучылар күп, бронировать итәләр инде. Ул бит инде яңа ел бәйрәме, ул корпоративлар эшләүче кеше аны көтеп тора бит инде. Коллективы белән рәхәтләнеп, матур иттереп яңа елны каршыларга итог ясыйлар, бүләкләр тараталар. Менә шуңа күрә безгә дә теге пока алып торабыз. Нәрсә була? Көне белән дә отменять итеп куюлары бар. Ансына да без инде андай хәлләрендә булганы бар. Шуңа күрә без инде хәзер предпринимательләр, эшмәкәрләр һәр нәрсәгә әзер. Монда шундый кызыклы гына саннар да бар. Бу көннәрдә нәрсә әйтәсем килә? Бу көннәрдә социологлар сораштыру уздырган. Җитәкчеләрнең 75% Россиядә корпоративлар булмаячак дип әйтә. Монда саннарга ышанырга буламы монда юнәлеш? 75% артык күп түгелме ул? Юк, ышанмыйм. Чөнки беләсезме, вот хәзер күбесе әйтерделәр инде, вот Винариш Минихановны мактый дип. Бердән-бер җитәкчесе, который разрешил Татарстанда банкетный залларга эшләргә. Безгә бит запрет эшләргә юк. Безгә просто әйтләр QR-код белән булсыннар, и безнең 50%, 70% юк. Юк андый фразанда. Именно эшләгез, но QR-код булырга тиеш. Все. Ансы кафеларга аларга ярамый, честно, шулай. QR-кодның әһәмияте турында сөйләшә башладык, Илфат әфәнде. Менә сез килешәсезме? QR-кодның монда гомумән инде сәламәтлек белән ниндер параллельләр уздырырга кирәкми дигән. Әлбәттә кирәк. QR-код кирәк. Аны сатып алырга түгел, аны кадатырга кирәк. Менә 2 ел дәвамында мин бик күп кешеләрне югалттым. Әле менә сентябрь аенда гына 2 дустымны югалттым. Берсенә 51 яшь, берсенә 57 яшь. Менә бу хәсрәтләрнең барысы да ковидтан. Һәм минем югалткан кешеләрем арасында берсе дә прививкалы түгел. Һәм прививкалы менә сүзләр күп. Прививкалы кешеләр үлгән икән, прививкадан үлгән икән дигән сүзләр күп. Ләкин минем менә танышларым арасында да очратканым да юк. Менә шушы минем бит мин журналист кеше, тотып карамый ышанмыйм, гайбәтләргә ышанмыйм. Менә бу нисбәттән мин код кирәк. Прививка кадатырга кирәк. Ләкин сәясәт, вазгыять ничек алып барыла? Анысы мәсьәлә. Мәсәлән, безнең теге шандырмау мәсьәләсе, әйтик, ни эшләп әле менә чит илләрдә дә популяр булган вакциналарны кертмәскә түләүле булсын. Спутникны булса, кадасында. Сайлау мөмкинлеге булсын. Акчага булсын. Күбрәк табылырга. Акчага булсын, аны да кертергә кирәк менә ул дөрес сүз әйтәсез. Бу хәлне үзгәртергә QR-кодсыз яшәүне кабул QR-кодка мөнәсәбәтне безнең шушы QR-кодка мөнәсәбәтне үзгәртергә мөмкин. Әгәр дә без бердәм булып, бит инде барыбер галимнәр, врачларда да конжүләр дип булмый, алар бит инде барыбер укыган, аның өчен шулай бит. Һәм инде дәүләт җитәкчеләре QR-код керткәннәр икән, син вакцина яса, син аны сатып алма. Шул вакцинаны ясап, үзеңә дә ясатмыйлар. Мин җавап бирә алмыйм. Ясаткан врачларны беләм. Мин беләм, который ясатмаганнар. Масса күләм күтәреп чыгабыз икән, шулай бит менә QR-код кирәк дип әйтеп, һәм бу кешенең сәламәтлегенә уңай йогынты ясаган аңлатып бирә алабыз икән. Әлбәттә біз кешенең менталитетын да үзгәртә алабыз, һәм QR-кодка карашны да менә Илфат әфәнде әйтте бит. Төркиядә халыкның әлбәттә анда алар икенче төрле, үзаңы икенче төрлерәк. Аларда ул элек-электән килә. Аларның теге ил җитәкчелегенә ышанычлары бик зур. Шулай бит. Һәм менә бездә дә, әгәр без шундый пропаганда алып барабыз икән, җитәкчелек тарафыннан үзгәртергә булыр. Бездә каникул игълан итәләр, шашлыкка китеп баралар. Һәм яки чит илгә. Чит илгә, Гүзәл ханым, барып вакцина ясатырга теләүчеләр күпме хәзер? Менә хәзер шундыйлар була башлады дип әйтим инде. Чөнки кайбер шулай ук опять же әйткәнчә, кайбер җәүләр бит инде шанмыйлар. Менә безнең әле генә тиз генә пропаганда ясап кешенең ышанычын үзгәртеп булмый. Бу бит инде Советлар Союзы елыннан килгән, инде 70 ел кеше шанмаса, инде хәзер ышанырга тиз генә 1-2 айда үзгәртә алмый. Аның карау чит ил вакцинасына ышаналармы алар? Кайбер әүләр бар, шундый кешеләр. Миннән сораулар. Ышаналар, шунда барып кадатырга. Ни өчен чит илнеке? Менә безнекенә ни өчен ышанмыйсыз, ә чит илнекенә ышанасыз? Чит илнекенә минем Америкага барарга юлламам бар. Шуның өчен безнең спутник белән Америкага кертмиләр. Бары шуның өчен генә. Шуның өчен вакцинаның сыйфатын мин аның сыйфатын миңа Европага кертмиләр. Мин һәр вакыт сабан туйларга, бөтен җирләргә йөрим. Шуңа күрә ул миңа һәр вакытта да
аның вакцинасы кирәк. Без корпоративлар темасына әйләнеп кайттык. Менә нинди чара кулланырга 30 була? мең штрафны түләргә аларга лучше, әйбәт, бүтәнен халыкны Монда якларга бит һәр регион үзе хәл итә беренчедән. Башка ил мисаллары да бар. Инде без хәзер менә бу 2 ел дәвамында дип әйттек, инде төрле вакыйгалар күрдек, төрле очраклар күрдек, каядыр бигрәк кырыс чараларга баралар, каядыр йомшарталар, каядыр бит игътибар бирмәскә тырышалар. Фатафат менә нинчегрәк урталык табырга. Монда бит шул ук корпоративлар барыбер узачак. Ана гәрдә инде рөхсәт итмәсәләр кемдер яшереп тә уздырачак аны. Безнең андый да адымга баралар инде. Менә нәрсә эшләргә бу очракта? Урталыкны табу өчен ышанычны булдырырга кирәк. Хакимият белән халык арасында менә шушындай тандем булса, штраф җыярга гына, штраф булмаса, QR-кодны менә әлбәттә мин кадату яклы, һәм мин прививканы кадаттым, бернинди әллә кадамадылармы дип тә торам. Бернинди спутниктан да бернинди дә сизмәдем, бер нәрсә дә сизмәдем. Мин инде авырып алган идем, статистиканы бозмыйча гына антитәнчекләрем дә бар иде. Ләкин ышаныч кирәк. Ышаныч булса, әлбәттә QR-кодны да бит инде ярты халык сатып алдылар. Нәрсәләр эшләргә була? Менә бу очракта барысында ачып, барысында рөхсәт итү проблемадан котылырга ярдәм итәчәкме? Итәчәк дип уйлыйм инде мин. Үземчә, как вот ничек булса да, миңа калса интәй. Юк, әгәр дә бүген бөтенсен рөхсәт иттеләр икән, шул ук битлекләрне дип әйтик, барысында бөтен җиргә керегез, шул ук рәхәтләнеп йөрегез, бернинди дә менә мондый чикләүләр булмасын дисәләр, бу ниндер шул ук авыручылар һәм хастаханәләрне ир-яңадан тутырмасмы? Ансы да булырга мөмкин. Авыртучылар барыбер нәрсә генә әйтә. Куялар әйме алмас. Но барыбер больницалар тулы, ниләр, зиратлар тоже тула. Җәмәгать, октябрь бәйрәмендә каникул иттек, име? Ял иттек. Ковид каникул булды. 30%-ка авыручылар итте. Бу инде нәрсәдер турында сөйли. Шителгә күп йөрделәр. Да. Киресенчә нәтиҗә монда кирегә эшли булды. Аннан уже икенче передача была уже кооперативлар түгел инде. Почему не могут работать безнең турагентстволар? Әйтергә кирәк, әйтәсем килә, әйме алмас. Шителгә йөрмәсеннәр. Россиядә гына яшәсеннәр. Туроператорлар нәрсә? Да, аларга потом хана Безнең кирәк. Россиядә менә мәсәлән, Алар банкет заллары эшләмәсен дип әйтергә мөмкин. мәсәлән, безнең Россиядә менә ачтылар бит инде, чит илләр әле ябык иде, безнең Крымны, Сочины ачтылар. Ләкин анда бөтенесе маскасыз җирделәр, анда дистанция соблюдация ителмәде. Аннан да күп авырып кайтучылар булды. Шуңа күрә менә чит илгә барасың икән, анда дистанциялар соблюдация ителә. Анда аэропортта бөтен кешене бер залга 100 кешене тутырмыйлар. Анда бөтенесе тиз-тиз генә үтәләр. Берсе белән бик ник аралашмыйлар. Менә моннан сорау чыга. Кайда безопаснейрак? Чит илдә микән? Кая бөтен правилалар бөтенсе каралыла, бөтенсе ясала, ләкин безнең менә Сочида микән. Авылдагы пока яңа штамп юк. Әле генә авылдагы күршем Сочидан кайтты, ял итеп. Һәм анда битлек кигән кеше юк ди. Битлек кисән син, кешеләр сәерсенеп карый. Бездә дә шулайдыр. Нәтиҗә ясарга кирәк, безнең тапшыру вакыты төгәлләнә. Илфат әфәнд, менә быел яңа елда чараларын куркынычсыз үткәрүдә нәрсә таяныктасы булып тора? Куркынычсыз үткәрүдә менә шушы QR-код системасын булдырырга кирәк, ләкин сакланырга кирәк. Саклануны кирәклеген, әһәмиятен һәр кем үзе аңласа, менә Сабан туйлар булды быел. Сабан туйдан соң авыллар йыгылды. Минем күрше авылда бер гаилә 20 көн эчендә бер гаилә үлде. 3 кеше. Гаиләдән бер кем калмады. Сабан туйдан соң. Менә шуңа күрә ул бәлки ул бәйрәмнәрне теге яхшы вакытка кадәр кичектереп торырга да кирәктер. Мин мәсәлән корпоративлар яклы түгел, мин аларга бармаячакмын быел. Мин халык күп булган урыннарга бармаска тырышам. Прививка кадатсаң да бармаска сакланырга кирәк. Дөрестән дә шулай, Саклану шараларын әлбәттә инде карап торып, эшләп, үзеңне сакларга кирәк. Монда инде корпоративка килегез, килмәгез, әлбәттә без үткәрәбез. Халык үзе уйлап, үзе аны башы белән аңлап, үзенең исәнлеген саклап калыйм дисә инде иде утырсын. Яшәрбез. Ничего, Аллаһ Тәгалә исәнлектән айырмасын. Дөрестән дә чикләүләр белән генә ковидтан котылып булмаячак, шуңа күрә һәркем дә үзенең сәламәтлеге турында үзе кайгыртсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.